Бәлки паян куякот, бик күп сумалар түктем, вот бит чорт. Сорады полицай миннән код, хәзер инде мин тиеш 80 рот. Вакцина темасына миниатюралар. Теге атнада Сорманга Спутник Лайт вакцинасы кайтты. Без әлбәттә беренче шартта сарыкларны вакцинировать иттек. Берәрегезгә корбанга 300 сарык сантитилами кирәк түгелме? Шалтыратыгыз. Бә, вакцинация, сары, чистый туйдырды инде. Әйдә лучше жырлап алабыз. Жырла? Кайткан чакта сарман буйларына. Молодец. Бу җырны яңа елда җырларсың. Яңа ел бит булмый. Вот именно. Төнге клублар яңадан эшли башлады. Тик анда вакцина үткәннәр генә керә ала. Әйдә лучше мин кешеләрне шатландырыйм әле. Тагы җырлыйсыңмы ни? Юк, татуировка. Әлиф Ойнур Айратович. Рәхмәт мине объявить итүеңә. Жыр. Кайткан чакта сарман буйларына. Азат, син ник вакцинироваться итмисең? Эй, развод бит ул. Әнә Руслан 3 тапкыр вакцинироваться итеп тә бер самака тотканым да юк. Сарман директорына бирделәр зур машина, үгез караучы Салихка бирделәр кичә. Заткнись, жюридан уялыр иде. О, нишеп торасыз монда? Ник кермисез? Безнең QR-кодлар бар. Нише? 4. Ә мин 3 ярымга сатып алдым. Егетләр, сез бит Сарман шоу күрсәтергә теләгән идегез. Сарман шоу? Сарман шоу? Сарман шоу? Сарман шоу? Сарман шоу? Сарман шоу, Сарман шоу, Сарман шоу. Нәрсә? Монда даже QR-код алырга теләүчеләр дә бар бит. Шулай итеп, Сарман көлөнә беренче урынга көрәшәләр Nurkey.ru, ә калганнар икенче урынга. Беренче бирим. Дәвам итегез. Зөһрә Шарифуллина. Дөрес, 1-0. Әйдә дәвам итәбез. Сарман шоу, сезнең иске күлмәкләр, безнең яңа күлмәкләр. Икенче тур, җырны дәвам итегез. Алмагачлары. Шоу! Дөрес, 2-0. Чөнки бу Сарман шоу. Сарман шоуның спонсоры Сарман пилмәне. Жюри, сак бул. Сине өйдә Сарман пилмәне көтә. Шулай итеп дәвам итегез. Әлеге звонок көтелмәгән бию дигәнне аңлата.
нәрсе? Бу бит алмаз. 3-0. Ничек минут алмады? Эй, Джексон кара бит әле ул. Джексон үлгән. Һәм безнең җиңүчебез билгеле. Нуркей собача.ру. Әйдә шаяр тик торма, матур кызлар бар монда. Первый раз без катнаштык, шаяр турны ошаттык. Командабыз бик булган, Нуркей собак булган. Бергә басабыз, шап тусовка ясабыз. Шаяртабыз браво, кызларыбыз да клёво. Егетләрдә ничава, Айнагали еще да. Әйдә селкен от души, торма синдә поближе. Барыгызга да респект, лучшие игры в мире нет. Шаяртасы, килә шаяртасы, безгә уйнасы.